Әдәби тапшыруларыбызны дәвам иттереп, хәзер сезне Габдулла Тукайның замандашы, шагыйрь һәм чәчмә әсәрләр остасы Нәҗип Думавиның «Талак» дигән хикәясен тыңларга чакырабыз. Аны Россиянең халык артисты Әсәр Шакир укый. Җиһан Шабзый гадәттәгедән биртә торган. Йорттагы келәт алдында утырып, чабатасын бәйле иде. Җәй уртасы. Һава тымык. Көтү куарга иртәле, кояш та чыкмаган. Җиһан Шабзый чабатасын бәйләп бетерде дә, кулларын ягына куеп, уйга талды. Уйга калырлык бар шул. Аның хәле бик күңелле түгел. Чөнки эш вакытында диярлек аның хатынын паралич сугып, бер кулы тәмам эшкә яраксыз булып калган. Кырышы кайда, хәтта эшләрнең бик күбесен эшли алмый иде. Менә аның кайгысы шул иде. Бу хакта ул инде әввәлдә бик күптән уйлаган. Әмма ни кадәр генә уйласа да, күңеле тынычланмый. Чөнки үзе ир уртасы егет. Атасыннан аерылып чыкканына да менә 4нче генә ел. Ягъни ничек кенә булса да шулай тырышып, тырмашып, йорт җыя торган вакыт иде. Менә шул рәвешчә тәмам иҗтиһад илә йорт җыганда гына хатыны авырып, кулсыз бер имгәк булып калды лабаса. Инде нишләргә кирәк? Байтак вакыт ул уйлап торды. Һәм туктады. Тагын әткәйләргә барып кайтыйм әле дип, урыннан торып, акрын гына капкага таба юнәлде. Ул хатыны чынлап булганнан соң әткәләренә еш-еш баргалап йөри иде. Андалар киңәш кылалар. Берсен әйткәндә, әткәсе икенче хатын алырга куша. Әмма әнкәсе тугырдан-тугры бу имгәкне айырырга димли. Ул кичәдә кичкенә әткәләреннән кайткан булса да, бүген тагын китте. Әллә ничек? Тугырдан-тугры айырып җибәрергә күңеле бармый. Чөнки хатында бернинди гаип юк. Хатын гаять уңган ва исән чагында борчак кебек сикерә-сикерә эшли иде. Җиһаншага килгәндә инде 5нче ел. Шул 5 елда Җиһаншаның бер генә мәртәбә булса да хәтерен калдырганы юк. Бәлки балалар тәрбия кылган кебек Җиһаншаны карый иде. Менә шул хезмәтләрен уйлый да, балак дип кычкырырга Җиһаншаның күңеле бармый иде. Ирнең нинди киңәштә йөргәнен хатыны Мәвлиха апа да сизә иде бугай. Әмма аны белдерми иде. Хәзергә Мәвлиха апа йоклап калды әле. Ирнең кайда киткәнен белмәде. Җиһанша агай әткәләренә барып кергәндә, әткәсе намаздан кайткан, карчыгы илә түр ягында чәй эчеп утыра иде. Җиһанша агай юаш кына сәлам биреп, өйгә керде. Әткәсе: "Ва галейкум әссәлам. Ни хәл, угылым? Нишләп бик агарып киткәнсең?" Әнкәсе: "Эй, мискинем, әйдә, чәйгә уз. Сине самавыр куеп, чәй чиртерлек тәкши юктыр шул." Җиһанша утыра, дуга кылалар. Әнкәсе: "Соң нишләдегез? Айырдыңмы?" "Юк." "Эй, бәл җигән авыз,
Ни хатын кышсыман килеп сарып ирисең? Айырга да җибәргә, 5 елдан бирле баласы да юк. Кысыр сер кебек ириннән да, шунда сиргән кул. Туктале карчык, тукта. Нәрсәгә кызасың? Менә мин сине айырып җибәрсәм, яхшы булыр идеме? Таптың сүз. Әллә минем кулларым чулакмы? Ие, айырмас идең. Әле дә исемнән чыкмый. Менә Җиһанша туган елны бугай урак белән кулым киселгәч, бераз арып яткан идем. Кайда бар җирем таба алмадым. Хәйлә кырып ятасың, ялкау дип, уракка типкеләп җибәрдең. Юкны сөйләмә. Килем бит, хәйләләп ятмый. Җиһаншага да каймак сал. Хәйләләп ятмаса бит, аның өчен без бинат түгел, кыз чагында уганы авыр диләр иде. Үзебез ашыктык шул, үзебез. Силек кеби балабызны әрәм иттек. Алар шулай сөйләшеп, чәй эчәләр иде. Яшьләре гел шул мәсьәлә хакында булды. Җиһанша алдына караган, аталарының сөйләшкәнен тыңлап кына утыра. Аның әткәсе йомшак табигатьле, акыллы карт. Шуның өчен углын кызганган кебек киленен дә кызгана. Аны да әрәм итәсе килми. Ягъни айырмаска куша иде. Әмма әнкәсе теш тырнагы илә айыртырга тырыша. Төп иртә торган вакытта кыланышларын сөйләп, ва фақат шул килен кутырткан өчен генә Җиһаншаның ничек айырылып чыкканнарын да, айырылып чыкканда картның ничек кайфы бузылганын да искә төшерә. Әлхасил, ничек кенә булса да, картның да Җиһаншаның да күңелен айыру ягына җәлеп итәргә тырыша. Күп сөйли торгач, карт та карчык ягына ауды. Әйе, шул углым, сиңа ничек тә кыен булыр инде. Балагыз да юк. Озак сөйләшеп чәйшкәннән соңра айырып җибәрергә карар кылдылар. Җиһанша өчен яшь бикәч тә билгеләнде. Җиһанша ишектән чыгып киткәндә әнкәсе «Иш талак белән айыр» дип кычкырып калды. Җиһанша үз капкасының төбенә җиткәндә, абзарында сыер ва сарыкларның тавышын ишетте. Көтү чыккан иде. Гадәттәгечә ул хайваннарны көтүгә куучы булмаган. Шуның өчен алар көйсезләнә һәм кычкыралар иде. Җиһаншаның күңелендә кызгану илә катнаш әллә нинди бер ачу кабарып китте. Әнкәсенең сөйләгән сүзләре һәммәсе дә дөрес кебек тоела башлады. Былай тормыш булмый инде. Әгәр дә былай дәвам итәчәк булса, мин кеше була алмам. Карап бул. Әбит, минем белән бергә чыккан Гайнулланың инде 2 аты бар. Ә мин? Дөрес, ул әткәсе йортында вакытта ук хатынын айырга карар биргән иде. Әмма хәзер инде шуның шулай тиеш икәненә тәмам шанды. Соң, гөнаһасы миңамыни? Аллаһы Тәгалә үзе бирде, үзе алды. Мин аның кулын сугып сындырмадым дигән кебек дәлилләр китереп, үзен акларга тырыша иде. Ул яхшы ук ачу белән чырайын сытып өйгә керде. Атыны торган, әмма урыннар әнүз җыелмаган. Идән дә себерелмәгән. Кая карасаң, анда чуй. Мәфрих апа, мискинә,
нәрсегедір өзінің қыз шағында алып қалған сандығын ашып, нәрселер бұтана, сандықның ішін жиыштыра. Өзіне яшьләре тулган, чырайы аппак иде. Чөнки ул мискинә, гәрчә иренә белдермәсә дә, хәлнең ничек икәнен сизеп тора. Иренең кайда ва ни өчен киткәнен яхшы аңлый. Җиһан шагай каты-каты басып кирде дә, нишләп бер нәрсә дә җыелмаган? Бу нинди хәл? Дөньяда бит булай тормыйлар. Юк, юк. Бу син дә беләсең бит. Вакыт инде, вакыт. Әмма нәрсәгә вакыт икәнен ачык әйтмәде. Бер якка борылып китте ва тәрәзә янына барып сөялде. Атыны сандык эченә караган хәлдә тик кенә тора. Сүз дә кушмый иде. Җиһан шагай идәнгә карап бераз уйлаганнан соң, инде әллә нишләр хәл юк. Имбәк басарга мин бай кеше түгел. Син миннән әйе. Миннән талак. Диде дә урыннан кузгалып, сәкегә барып утырды да уйга калды. Атын эндәшми. Сандыкка башын игәндә таш кебек катып тора иде. Birazdan soң Җиһан ша, хәзер җыенда чыгып кит. Хәзер үк. Мәблих апа йөзен күтәрмичә генә бер якка таба борылып, әкренне китте. Ва мич янына барып, бераз терәлеп торды. Ул мискинә эндәшә алмый, ва эндәшер өчен сүз дә таба алмый. Ниһаять, мич арасына кирип, күлмәген алыштырды. Искерәк күлмәк киде. Ул күлмәкне ул мискинә кыз вакытында кигән. Һәм шул күлмәк илә бу йортка төшкән иде. Җиһан шагай аны үз идәнгә караган хәлдә сәк өстендә утыра. Байтак вакыт узды. Ниһаять, Мәфлих апа мич арасыннан чыгып, ишеккә таба юнәлде. Аның кулында бер нәрсә дә юк. Башындагы яулыгы да бик иске иде. Мәфлих апа ишек төбендә бераз торганнан соң, Җиһан шага йөзе белән әйләнде. Күзләре шешенеп беткән. Яшьләре мөлдерәмәгән иде. Я җаным Җиһан ша, сау бул инде. Мин дә гаепле түгел бит. Тәкъдир шулайдыр. Мин сиңа үпкәләмим. Сау бул дип, ишеккә таба борылды һәм чыга башлады. Җиһан шагай калтырап китте.
Бірді күтмәгәндә ихтиярсыз буларак, аның күзләреннән ике бөртек яшь чәчрәп чыкты. Ни әйтергә белми җиганша, бераз басып торды. Ниһаять, калтыранган тавыш илә: Син җаным, китмәле, китмә дип, ишеккә таба барды. Мәфлиха ишекне ачкан көенчә туктады. Алар икәү дә алларына караганнар, икәү дә җылыйлар иде. Бераздан соң Җиһан шагай: Кер җаным, атымны сатармын, сыерымны сатармын, Казан докторын алып барырмын. Кер җаным, кер дип, Мәфлиханың гарип кулыннан тотты. Инде алар икәү дә кычкырып җылый башлады. Сез Габдулла Тукайның замандашы, шагыйрь һәм чәчмә әсәрләр остасы Нәҗип Думавиның «Талак» дигән хикәясен тыңладыгыз. Россиянең халык артисты Әсәр Шакир укыды. Әдәби тапшыруыбыз шушының белән тәмам.